Kalıp olsa da inşallah hazır indi imam hatiplerine şehadetname veririz. Çünkü şehadetnemesi bulmadan imam hatip голосовать не имеет права. Славит? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. الله سبحانه وتعالى قال بس شنكم ولدان şükür etirgetiyiz biz nerse için bizim burunlu babalarımız üzerinin din tutuları için meşitini alır için listelegen bir meşit tüzür işine de listelegen yıllar rüksat sarıp üretirgen bulganlar. Allah Subhanahu Teala bugünkünde hazır bizlerge özümüzün dinimizni tuturga, özümüzün dinimizdeki bulgan taleplerini özümüzün mazhabimizge muvafık ravişte tuturga mümkünçilik verdi. Bizning halkımız İslam dinini kabul etüğüne 22. yılına 1100 yıl bulu Allah buyursa. 1100 yıl elek İslam dinini kabul etken halkımız. 310 yıl Hicri boyunca resmi ravişte Bulgar ilinde, Bulgar şehirinde 310 yılını Hicri boyunca 310 yılını İslam dinini kabul etken halkımız. Abu Hanife rahmetullahi aleyhi ölgenden soň 160 yıl ötkenden soň resmi ravişte İslam dinini kabul etken devlet bizning halkımız. Bugünkü günde Allah'a şükür bizning milletimizge, Tatarlarga özümüzning dinimizni burungi babalarımız nişi kabul etken şunday ravişte alıp barırga to'la mümkünçilikler açık. Biz namazlarımızı mescidlerimizde okuyoruz. Cumgalarımız mescidlerimizde okular. Bastaf ikinciler gibi. Hazır şurubuz yamattı. Yamak işler. Elhamdülillah 7 yıl bile birgelep tarttık. Allah'ın rahmeti olsun. Baytakına işler işlendi. Baytakına yamalıklar da buldu. Şimdi bana bile giderken vakit yetkendir deyip bilen 7 yıl ez ömür tügül, baytak ömür. Şuna göre şimdi sizge yaşarak, jideksi yaşarak kişini koyarız, muhtasip etip benim bilen işi kişilergen bulsak, bana karaganda da yaxşırak etip işlersiz diyen ümitte kalabız indi. Şulay bey, yaxşırak bulurgat diyiş, benim de dünya nazaratında da yaşlar oturar. Administrasiyada yaşlar oturar. Kartaydım canı kaçkayım, akılıma kadar bitti, kubiyet almayayım. 2 ayımda tartırga bitti, neyitliyim şuna göre sizin indi bulurgat diyiş hazır. İkinci özünüzge bir vlast, evet, meğalişik itaat etken bulsağız, ama da şulay itaat etersiz diyen ümitte kalabız. Evet, administrasiya bilen işlerge, andan yirak gitmesine gerek. Okutu işleri de var, bik köp avullarda, hatın kızlar cemaati bik aktif işleyebil. Onlar bilen de işini devam ederge gerek. Işık işlegen bulsak, ama karaganda da yaxşırak etip işlerge hem oňuşlarga erişirge menden dilek sizge şol. Allah'ın rahmeti bilen indi. Men sizge munda kelgeçtinde alp kelgen edim. Ramzan Hazretleri bütün Minzele rayonun yaptan bile sizni bilen birge aralaşıp birge işledigiz. Men indi takdim edem. Muhtasip, imam muhtasip vazifaсын şuşu yigitke tapşırırga inşallah. Eýdäsi sözleriňiz bolsa hazır eýtip galýar, soňdan tыңlamayın. Ulan buzla şeýle bol. Ne? Soňdan Badruski gına bolansa. Karşıları yok mu? Мухтасибатскому собранию местной мусульманской религиозной организации Мухтасибат Мензелинского района централизованной религиозной организации Духовного управления мусульман Республики Татарстан в соответствии со статьей
12.1.34 Устава Централизованной религиозной организации Духовного управления мусульман Республики Татарстан и со статьей 3.3.1. Устава местной мусульманской религиозной организации Мухтасибат Мензелинского района Централизованной религиозной организации Духовного управления мусульман Республики Татарстан предлагаю вам кандидатуру Садыкова Рамзиля Расимовича для избрания имам Мухтасибом местной мусульманской религиозной организации Мухтасибат Мензелинского района Централизованной религиозной организации Духовного управления мусульман Республики Татарстан. Мир вам, милость Всевышнего и его нескончаемые блага. Муфти Камиль Хазрат Самигуллин. Аның рәсми тәкъдимен сезгә авазлы рәвештә әйттем. Һәм инде хәзер сайлауга куюга тәкъдим итәм. Кем риза кулларыгызны күтәрегез? Менә бу шәһадәтнамә ияләре. Рәмзил хәзрәтне мөхтәсиб итеп сайлыйбыз дигән имамнарның тавыш бирүләрен сорыйбыз. Кулларыгызны күтәрегез. Каршылар, тоткарламышлар юк. Бер тавыштан. Аллаһның рәхмәте яусын. Тәбриклим. Мин иң беренче итеп тәбриклисем килә хәзрәтне. Нәрсә белән? Котылу белән. Yok, katılmıyoruz yani. Hazretler, atçokmuşlar, evet, siz bildiğinde atçok birisi, namaz oynar, faizsizler, pensiyonlu fondlar neler, baka bütün üstüler minde kala, benim bu halkın işleyi, ekringine, Remzil'ge kuşurur biz inşallah, baka olan bir hazret, bir problemi bulurga tiyiştiriz, onlara bizde kala baka. Yarı mı? İnşallah. İnşallah şöyle. Şəhadətnamə 50-ci numara astında üzəkləşkən dini uyuşma Tatarstan Respublikası Müslümanları Diniyə Nəzarəti Minzələ rayonu Muxtasibin saylov birkətməsinə nigizlənib həm üzəkləşkən dini uyuşma Tatarstan Respublikası Müslümanları Diniyə Nəzarəti nizamnaməsinə dayanıb attestasyon imtihanlarını uğuşlu üzüge bəyli rəvişdə Sadıkov Rəmzil Rəssim ulana Minzələ rayonu İmam Muxtasibi vəkalətlərin rastlayıb. Өзімізді тәрбиелеген 4-ші ел, по-моему, Рәмзил хәзрәтне 4 ел өзіміздің башлығы деп сайлап қойып. Мен аны әйтәлектен бишіктен бері білемін. Бұл біздің ауылдыққа мәшітке ерген вақытта оққан вақытта оқ. Мәшітке ерлері 3 жігіт болдылар. 3 жігіт білін алардан үзібе шарышлы тояныш болар, алмашшы болар деп біздерге тәрбиелеген етіп. Әмме жеуді хәзрәт тезірек бұл шықты, һәм ләктіріп талды. Ләктіріп талды. Енді bu yigitime gelişe kuptanlar bilir, kuptanlar bildik, ben tertipliğe tertiyenişlerde, tertiyenişlerde tertipliğe. Şimdi bana gittiğlerinde benim yoldan gittilerim özümünde bu işe okutuşu. Onlar ikisi işe uyurdular, ikisi de okutuşuluk lidiyesi bu işe gittiler. Hem devam eder, Remzil'de kadar olarak da okulun devam eder. Giresekte her koysuna Cevdet Hazretleri yolun uğrunda ettiğimdi. Hem Remzil Hazret'e yaşaktan uğuşlar, sağlık selametlik, Allah Teala kuşkanlığı ötep yaşayan nasip olsun. Hamide birlikte olarak bizimizin işenşalımızda, bizimizin yerlerimizden torjoşmayı taşlamamız. Hem Allah Teala kuşkanlığı varımızda da ötep yaşayan nasip olsaydı. Amin. Rahmet sizlere. Allah razı olsun. Assalamu alaikum. Hürmetli babaylar, hazretlerimiz, muhterem Cevdet Hazret, yaş hazretimiz, sizge prezidentimiz Rustam Nurgaliyev Minixanov'ın hem aparat yetakçisi Hazret Ahmetova Safarov'ın zor rahmetlerin hem ola selamların жеткерерге тілеймін. Бүгін жиылды, барыңызда есен сау. Алғаш кір, ең бірінші сізге рахмет етесім келе.
Сезнең белән берлектә без үзебезнең традицион ислам динен, татар милләтен алга алып барырга, үстерергә, зур эшләр башкарырга, бергәләп башкарабыз. Бу әлбәттә бик күңелле һәм бик яхшы күренеш. Моны бүген тантанабыз, бүгенге җыелышыбызның сәбәбе Җәүдәт хәзрәт турында бер-ике сүз әйтеп китермен һәм яшь хәзрәткә үземнең сүзләрен әйтермен. Җәүдәт хәзрәткә бик зур рәхмәт, Худайның рәхмәте яусын. Чөнки чынлыкта ул безнең шундый начар күренешләребез бар иде берничә ел моннан элек. Без аны мөфти тарафыннан чакырылды ул һәм бик зур эшләр башкарды. Һәр безнең ислам өммәтендә, Минзәлә районының мөселманнары арасында төрле ыгы-зыгы һәм начар юнәлештәге, начар күзәтелгән начар эшләрдән нормаль юлга салырга зур эш һәм зур көчен куйды. Бик зур рәхмәт сезгә, хәзрәт. Киләчәктә дә безгә бергә эшләргә Тукай районында, анда сезнең иң элек инде тәртип шулай булып торсын, бергә эшләргә. Бик зур рәхмәт сезгә. Ходай барысы юлларыгызны эшләрегезне уң кылсын, ярдәм бирсен. Яшь хәзрәтебезгә инде әйтик напутствие мудрыйлар хөкүмәттән ерак булма, бик якында булма. Шуңа күрә шуточной форме әйтергә кирәк, монда өлкән яшьтәге имамнарыбыз һәм сез яшь кеше, бу шундый интересный күренеш. Нигә дисәгез, бүген җәмгыятебездә проблема бар. Нинди проблема? Әйтик, кайсы районнарда шундый күзәтелә гаилә мәсьәләсе. 91 безнең Татарстаныбызда бер районда бар, 90% гаилә кырылган. Ел эчендә 90% таркалган. Бу нәрсә дигән сүз? То есть 10 гаиләдән 9-ы таркалган. Монда әлбәттә хөкүмәт ягыннан да определенное упущение бурыча әйткәндә бар да. Шулай ук инде сезгә дә бабайларыбыз, безнең аксакалларыбыз сезгә дә әйтеп үтик, чтобы сез ул мәсьәләләрне тоже әйтик бәгазьләрегездә, эшегездә калыпка җиткердегез, аңлаттыгыз. Димәк, яшьләр белән эшләр. Чөнки безнең яшьләребездә шул гаилә мәсьәләләре һәм төрле начар күренешләр, наркомания, алкоголизм, ул тоже шул җәмгыятьнең ширләре. Шул эшләрдә безгә ярдәм итәргә, сезнең белән берлектә эшләргә кирәк. Яшь хәзрәтебезгә әйтеп үтик, яшьләребезгә үзегезнең примерыгыз белән һәм үзегезнең күренешегез белән сез шундый образец булырга тиеш. Һәм бабайлар белән берлектә, дуслыкта матур гына эшегезне башкарырга, бергә эшләргә насыйп итсен. Шулай яшьләр белән генә түгел, безнең хатын-кызларыбыз, урта яшьтәге кешеләр белән дә эшләрне башкарырга кирәк. Балалар белән җәйге лагерьларда, чөнки бүген ул бала кичкенә генә. Сез аларга үз вакытында дин турында, әхлак, тәрбия бирмәсәгез, аңлатмасагыз, ул үсеп җитә, мәктәпкә китә, мәктәптән соң мәктәпне бетергәч институтка бара. Ул вакытында ул туктале, мин аны авылдан да хәзрәт әйткән иде, авыл вакытта син Худайга бара аласың, син сорый аласың. Ул аны ишетмәгән булса, авыл вакытта ул наркомания, алкоголизм юлына бирелә, башка юлларга, җинаять юлына может бирелергә. Шуңа күрә бу мәсьәләләр бик җитди һәм шул мәсьәләләргә серьезно карап, шуларны балалар белән, яшьләр белән, урта яшьтәге кешеләр белән эшләсәгез, тагы да яхшырак булыр иде. Рәмзис хәзрәт, сезгә уңышлар телим, шулай Ходай сезгә ярдәм бирсен, бергәләп бу эшне башкарырга. Сезнең яхшы укытучыгыз бар, сораулар ниләр булса, инде безнең советник булып мин уйлыйм калыр Җәүдәт хәзрәтебез. Уңышлар, бик зур рәхмәт. Сорауларыгыз булса, соңрак бирә аласыз. Ничек килсәк тә, бүгенге сөкендә Җәүдәт хәзрәт чынлыктан әйтә, без аның белән инде
Аны 7 ел эшләү дәверенең 4 елдан артыгын бергә мотор иттереп, сезнең белән берлектә мотор гына тату эшләр бардык. Ничек әйтсәк тә, үзебезнең Җәләт хәзрәткә 2 районда эшләүе авыр иде. Шуңа инде менә үзебез үстереп, Рамзан хәзрәтне, үзебез бүген аны алга таба эшләр белән йөкләп, Мөхтәсиб урынына киңәшләшеп, берлектә тәкъдим иттек. Инде эшләгән эшләребез уң булсын. Җәләт хәзрәт бик матур эшләдек, бик тату имамнарыбыз, авылларда эшләгән эшләребез, мөселманнарыбыз, мәктәпләребез, сез әйткән балаларны тәрбияләүдә, лагерьларны үстерүдә һәм районыбызның барлык үткән чараларда бик актив катнаштыгыз. Үзегезнең сүзегезне җиткерә белдегез. Берлектә ярдәм итеп, бер-беребезгә эшләдек. Шуңа инде Айдар Хасач исеменнән районыбыз башлыгы шәхсән үземнең исемнән сезгә бик зур рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Шулай тыныч, тату, матур эшләүебез өчен. Алга таба инде сезгә үзегезнең зур уңышлар теләп, гаилә иминлеге теләп, саулык, сәламәтлек телисе килә. Bizning игілікте, изгілікте ile barchaga g'izg'alardan, g'avg'alardan, qonli kunlardan, so'g'ishlardan, ofatlardan Rabbim o'zing мәңгі bizni saqla. Hamda o'z rahmating bilan ya Rabbil alamin bizlarga tufonlar bilan o'zlarimizga toshlar, buzlar yog'dira ko'rma. Uğraganlar bilan bizni halak ita ko'rma, tufonlar bilan bizni halak ita ko'rma ya Rabbil alamin. Üstlerimizga divorlarimiz, üstlerimizga to'shamlarimizni ishak ko'rma ya Rabbil alamin. O'z rahmating bilan ya Rabbil alamin yerlarimizni titrata ko'rma. Qonli kunlardan, so'g'ish haftalaridan, g'izg'alardan, g'avg'alardan мәңгі saqla. Ko'z yoshi ham ko'ngil siqranuvlaridan мәңгі o'zing saqla ya Rabbil alamin. Hamda bizning quvonch, shodlik, baxt, sa'odat bilan bizga yashagan nasib eyle. Oddiy ishlarga tavfiq hidayat ham adillik nasib eyle. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. Allohu akbar.